Hörmәтле укучыларыбыз, Гаилә һәм мәктәп журналының яңа саны дөнья күрде. Хәзер сезне аның белән таныштырып китәм. Россия президенты карары белән быел гаилә елы дип игълан ителде. Гаилә олы дәүләт эчендәге кечкенә дәүләт. Гаиләләр ныклы булганда гына илебезнең киләчәге дә ышанычлы, тотрыклы була. Шушы уңайдан Гаилә һәм мәктәп журналының беренче яңа ел саны уйланырдай хата ялгышлардан саклауга нигезләнгән эчтәлекле язмаларга бай булды. Бу сан шунысы белән дә үзенчәлекле журнал битләрендә төрле яңа рубрикалар пайда булды. Баш мөхәррир Сөмбел Таишева нигә без югалган әйбер өчен борчылабыз, елыйбыз, килеп чыкмаган уңышсыз тормышыбыз, ул тормышта туарга мөмкин булып та балага гомер бүләк итә алмабыз өчен еламыйбыз дигән фикере белән нәрсә җиткерергә тели? Журнал бите баш мөхәррир сүзе белән ачыла. Бу санның төп герое итеп Россия Федерациясе президенты премиясе лауреаты, Алтын маска, Браво премияләре иясе, уннарча халыкара призеры Венера Гимазиеваның сайлануы очраклы түгел. Ул күптән түгел Татарстанның Абдулла Тукай исемендәге филармониясе концертлар залында бердән-бер концертын тәкъдим иткән иде. Геройның опера күгенә күтәрелү юлы нинди булган, бу хакта һәм әңгәмәдәшнең иҗат юлында нинди каршылыклар очравы, карьерасында өзекләр килеп чыгуы, уңышлары турында Исияр Хәйруллин язмасында укый аласыз. Авыл укытучыларының бүгенге хәле, яңа елда мәгариф системасында нинди үзгәрешләр көтеләчәген Татарстан Республикасының мәгариф министры Илсур Хәдиуллинның журналистлар белән еллык йомгаклау матбугат конференциясендә җиткергән фикерләре белән Фәния Лутфуллина таныштыра. Шулай ук авторның икенче язмасы да бик эчтәлекле. 20 ел элек эфир телеканалында сәламәтлек тапшыруын алып баручы Альбина Гарифуллина Африка егете Амадуга кияүгә чыгып, бәхет кошын тотуы хакында, тапкан бәхетне саклый белү серләре белән уртаклаша. Авыл укытучысы 2023 ел бәйгесендә җиңгәннән соң Тукай районының Комсомол мәктәбендә директор итеп билгеләнгән башлангыч сыйныф укучысы Айсул Галиуллина да журналыбыз геройларының берсе. Үз мәктәбемне үзгәртәм дип җаваплы эшкә тотынган җитәкче киләчәккә планнары белән уртаклашты. Сүзебезне дәвам итеп, аучылык рубрикасына тукталасыбыз килә. Альберт Сабировның «Бүредән курыксаң урманга барма» дигән язмасы әтиле кызлы аучылар гаиләсенә багышланган. Геройлар кулларына корал тотып, кыргый хайваннарны, кошларны аулаудан нинди тәм файда таба икән? Аучы булырга теләгән кешеләр бу язмада үзенә кирәкле киңәшләрне, фикерләрен табар. Ә кайбер укучыларда бу язма бәлки тискәре фикердә уятыр. Бу турда язарга авыр булды, ди Мөршидә Кыямова. Аборт кебек авыр адымга барган бала гомерен төрле сәбәпләр аркасында өзгән хатын-кызның кызганыргамы, әллә гаепләргәме? Укучыбыз бу борчыган мәсьәләгә карата үз бәясен бирер. Үй шартларында лимон үстерүче героебызның киңәшләре, Милли кухня рубрикасы тәкъдим иткән үзенчәлекле рецептлар хуҗалыкларны сөендерер дип өметләнәсе килә. Журналыбызны яратып укыган укучыларыбызга мөрәҗәгать итәсебез килә. Кызыклы темаларыгыз, борчыган сорауларыгыз, тәкъдимнәрегез булса, безгә языгыз, уртаклашыгыз.